Безнең юл. Казан утлары журналының 95 еллыгына багышланган шигырь. Юллар чуалган чорларда, чуалып зиһен, акыл да, хыялый булып, саташып, җирдәге җәннәт хакында безнең юл. Менә безнең юл! Кем дәшкән? Кемнәр сөрәне? Фетнәдән азган киләчәк тырнагы күзгә терәлде. Сүзләрне тезеп кәгазьгә, әйтерсең, гаскәр тезелә. Тартышып яшибез һаман, хак бар яшәргә безнең дә. Өзелә гомер бу юлда, гарьлектән үзәк өзелә. Җил искәнне көтә кузлар тузгыган учак эзендә. Караңгыда адашсак та, төн әле безне йотмады. Очкын бар каләм очында. Эч тулы гыйсьян.